Адәм баласы бу дөньядан киткәч, аның туганнарына һәм якыннарына шушы кайгы сәбәпле ничә көн еларга ярый икән һәм нинди рәвештә еларга рөхсәт ителә, нинди рәвештә тыела. Менә шул сорауларга җавап биреп китәсе килә. Әнәс ибн Малик әйтә, бер вакыт мин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлламның кызын җирләү чарасында катнаштым ди. Һәм шул вакытта Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям аның кабере янында утыра иде һәм аның күзләре яшь белән тулы иде дип әйтә. Бу хадис китерелә Бухари хадисләр җыентыгында 1285 булып. Шулай ук Әнәстән килә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллямның Ибраһим исемле улы Пәйгамбәрнең кулында ук җанын бирә. Гомумән әйтеп китәргә кирәк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллямның 7 баласы була. 4 кыз, 3 малай һәм шул 7 баланың 6-сы Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям үзе исән булган вакытта бу дөньядан китәләр. Берсе генә Фатима исемле кызы Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәллям бу дөньядан киткәннән соң ярты ел яши дә, аннан соң ул да китеп бара. Менә аңа шундый тормыш бирелгән, шундый сынаулар бирелгән. Үзенең 6 баласында үзе яшәгән вакытта ул югалта. Һәм менә бәләкәй сабый баланы Ибраһим исемле улын ул шулай ук югалткан вакытта әйтә бит инде, күзләр яшьләнә ди, йөрәк сыкрай ди, ләкин без үзләребезнең телләребез белән Аллаһ риза булган сүзләрне генә әйтәбез ди. Һәм Ибраһимга әндәшә бит инде. Ибраһим, чынлыкта синең шушы дөньядан китүең белән без бик нык хәсрәтләндек ди. Бу хадис китерелә Бухари хадисләр җыентыгында 1303 булып. Менә шушы хадисләрдән чыгып галимнәр әйтәләр бит инде, әгәр дә кеше үзенең якынын, туганын югалту кайгысын кичерә икән, аңа тыныч кына еларга рөхсәт ителә. Әгәр инде кеше үзенең битләренә сугып, киемнәрен йыртып, чәчләрен йолкып һәм башкача дингә каршы килгән гамәлләр кыла икән, яки кычкырып елай икән, бу шулай ук хәерле булмас. Һәм мәеткә карата елау ничә көн рөхсәт ителә. Абдулла ибн Җафар әйтә, минем әти үлгәннән соң ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям безгә 3 көн буе килмәде ди. Менә шушы 3 көн үтеп киткәч, ул безнең яныбызга килде дә һәм әйтте ди, менә шушы көннән алып бу кайгы сәбәпле еламагыз дип әйтте ди. Менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям шушы гамәленнән чыгып әйтәбез инде, мәет кашан бу дөньядан китеп бара, менә шушы киткән көннән алып 3 көн еларга ярый диелә. 3 көннән күбрәк еласа инде ул хәерле гамәл булып саналмый дип әйтәләр. Аллаһ Тәгалә үзе яхшырак белүче. Шуннан соң безнең халкыбызда таралган бер шундый гадәт бар бит инде, кайчан ниндидер гаилә үзенең якынын югалта, шул мәетне җирләп кайтканнан соң өйдә өстәл коралар, аш пешерәләр, ризык әзерлиләр һәм башка инде. Менә шушы мәсьәләгә ислам дине ничек карый икән? Чөнки шундый хәлгә дә очраган булды, кайчан бер кешене җирләргә баргач, шундый ярлыгына гаилә иде, шушы җирләү процессын оештырырга да акчалары юк иде. Менә тегеннән алып, тартып, сузып җирләү процессын оештырдылар да һәм буларга кемдер әйткән бит инде, булар бурычка акча алып, ит алып, аш пешереп, шулай итеп өстәл әзерләп куйганнар. Менә шундый авыр хәлдә булсалар да. Менә шушыңа ислам дине ничек карый икән? Абдулла ибн Җафар шулай ук әйтә, кайчанды минем әтиемнең үлүе турында хәбәр килде ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте ди, Җафарның гаиләсе өчен ашарга әзерләгез диде. Чөнки шушы кайгыдан соң, менә шушы хәсрәт кичергәннән соң, алар бит инде әтисен югалталар, аларда хәзер ашарга пешерү кайгысы юк дип әйтә. Бу хадис китерелә Имам Ахмад хадисләр җыентыгында 1751 булып, шулай Абу Дауд, Ат-Тирмизи һәм Ибн Маҗа хадисләр җыентыгында китерелә. Шулай итеп, безнең
dinimizde bulgan гамәл булып санала, сөннәт булып санала. Менә шушы якынын югалткан гаиләгә ярдәм итү икән. Үзеңнең өеңдә пешереп алып килү яки сатып алу һәм инде шундый рәвештә менә аларның кайгыларын уртаклашу. Хәнәфи мәзһәбе галиме Ибн аль-Хумам аль-Ханафи әйтә, менә шушындый кайгы кичергәннән соң ди, ашарга пешерү, тәмтемнәр оештыру ул инде киресенчә ислам дине ягыннан тыела ди. Чөнки ислам динендә тәмтемнәр пешерү, ашарга пешерү, кеше җыю ниндидер сөенечле сәбәп буенча гына булырга тиеш ди. Ә мондый кайгы сәбәпле тиеш түгел ди. Менә шушы гадәт ди, ул хәерле гамәл булып саналмый ди. Шулай ук монда Малики мәзһәбенең, Шафигый мәзһәбенең, Ханбали мәзһәбенең галимнәрнең фикерләре китерелә. Аларның бөтенесе дә менә шундый ук фикердә. Бөтенесен дә әйтеп тормыйбыз. Шуңа күрә дә менә шушы бөтен фикерләрне дөемләп галимнәр әйтә бит инде. Менә шуннан да ниндидер гаилә югалту кичерсә, мусульман гаиләсе икән, якыннары, туганнары узатырга килгән кешеләр мусульман икән, алар ислам дине буенча эшләргә тиешләр һәм сөннәт буенча эшләргә тиешләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ничек өйрәтеп калдырган, менә шул хәерле була икән. Хәерле була дигән сүз, менә үзеңнең өеңдә пешереп яки сатып алып, менә шушы югалту кичергән гаиләгә ярдәм итәргә кирәк икән, кайгыларын уртаклашырга кирәк икән, аларга терәк булырга кирәк икән. Алар өендә пешергән ризыкны барып өстәл артында утырып ашау түгел, киресенчә үзеңә ярдәм итәргә тырышырга кирәк икән. Ә инде якыннары, туганнары кайтса, алар өчен өстәл әзерләү ул бер эш, аларны ашатыр өчен. Ләкин инде менә шушындый кайгылы хәбәрдән тәмтемнәр пешереп, ризык пешереп, шундый бер бәйрәм ясау дип әйтик, ул инде динебездә хуплана торган гамәл түгел. Шулай ук тагын бер мәсьәләне әйтеп китәбез, ул инде бурыч мәсьәләсе. Менә бурыч мәсьәләсе турында һәрбер адәм баласы исән булган вакытта борчылырга тиеш, чөнки бу бик җитди мәсьәлә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның хәдисе бар, мөмин кешенең җаны ди, асып куела ди, әгәр дә аның бурычы калган булса ди. Һәм ул шундый рәвештә асылынып тора ди, аның бурычын түләп бетергәнче ди. Һәм инде Имам ан-Навави бу хәдисне аңлатып әйтә. Бу хәдиснең мәгънәсе ди, менә мөмин кешенең җаныннан сорау алына ди. Менә нигә шундый рәвештә ул бурыч алып бу дөньядан китеп барган һәм ул бурычын түләмәгән, һәм аның җаны тотып торыла ди, һәм барзах тормышына күчми тора. Менә шушы бурыч түләнгәнчегә тиклем ди. Һәм инде бу хәдис китерелә Әт-Тирмизи хәдисләр җыентыгында 1079 булып. Һәм шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның хәдисе бар. Менә динебездә шәһид дигән төшенчә бар бит инде, ул шәһид, аның төрле категориялары бар. Шәһид бит инде беләбез, шу шәһид рәвешендә китсә, ул җәннәткә эләгә. Менә хәдистә дә әйтелә, шәһидкә ди бөтен нәрсәдә гафу ителә ди. Бурычтан тыш ди. Бурыч кына гафу ителмәй. Менә шуннан да чыгып аңларга була бурычның нинди җитди һәм куркыныч мәсьәлә икәнен. Бу хәдис китерелә Муслим хәдисләр җыентыгында 1886 булып. Шуңа күрә дә адәм баласы исән булган вакытта ук менә шушы мәсьәләләрне кайгыртырга тиеш икән, куркырга тиеш, бурычлы хәлдә бу дөньядан китеп барудан Аллаһ сакласын. Чөнки менә хәдисләрдән күреп торабыз, җаны кешенең асып куела ди. Һәм әле барзах тормышына күчми тора ди. Менә шушы бурычны түләп бетергәнче ди. Шуңа Аллаһ субхана ва тааля һәрберебезгә бу дөньядан яхшы хәлдә һәм инде тыныч, хәерле үлем белән китергә насыйп кылсын.